Чираттагы сәламебез зур чиркли авылына аша. Бүген әлеге авылда яшәүче якташыбыз Рафикова Хадиша Ирфан кызы туган көнен каршылый. Аңа 66 яшь тула. Ихластан гомер бәйрәме белән аны кызы Алиса, кияве Лукман, оныклары Мәдинә һәм Мәрьям, кыдагы Рәйсә, кыдасы Рәшид кытлылар. Әниебез исемле фәрештәбез бик юмар, ачык күңелле, бик сабыр хатын. Әллә инде сабыр булгангамы, аңа Ходай авыр сынаулар һәм аларны җиңеп чыгар өчен түземлегендә биреп тора. Әниебез гел янәшәбездә. Без бик еш барып хәлен беләбез, ярдәм итәбез анарга. Ул безне татлы, тәмле ризыкларын әзерләп каршы ала, дугаларын укып озата. Без барлык рәхмәтебезне, теләгебезне әйтеп тә аңлата алмыйбыз, язып та бетерә алмыйбыз. Чөнки анарга карата булган мәхәббәтебезне сүз белән әйтеп бетереп булмый ул. Сөеклебез, Раббым сине безнең өчен 100 яшеңә кадәр яшәтсен. Саулыгың нык булсын, бәхетең безгә карап артсын. Ә без үз чиратыбыздан җәннәт әниләр аяк астында икәнен онытмыйча, сиңа карап шатланып яшик. Әни, әни, бу көннәрдә синең үткән тормышыңны барладык. Гомер йомгыгыңны сүткән чакта бик күп нәрсәләрне аңладык. Әниләрнең диләр кадерләрен үзең әни булгач аңлыйсың. Сезгә булган шиксез рәхмәтләрне күтәрелдәй үлчәү бармысың. Тормыш дигәннәре сине әни төрле яклап инде сынады. Авырлыклар бик күп булсалар да сабыр иттең, түздең, сынмадың. Өебезгә килгән һәр туганга якты йөзе, тәмле сыйларың, күңелең тулы изгелекләр синең, бары яхшылыкта уйларың. Әниебез, хөрмәт итеп килдек матур булган туган көнеңә. Сәламәтлек, бәхет, шатлык кына без телибез синең үзеңә. Күп кичердең кайгы хәсрәтләрне, яңалары бер үк килмәсен. Йөзеңдәге бәхет чаткылары балкып торсын иде, сүнмәсен. Хөрмәтле Хадиша Ирфановна, бар теләкләр тормышка ашсын. Ә хәзер балаларыгыз сайлаган матур җырны бергәләп тыңлыйк.
Рафикова Хадиша Ирфановнаны матур туган көне белән кызы Раилә, кияве Арслан, оныклары Гелнур, Үмәр һәм Камил ихлас йөрәктән котлыйлар. Әниебез безнең икенче бала булып, 1953 елны дөньяга туа. Олар әтием белән 1974 елны 7 ноябрендә өйләнешәләр һәм Тамбу шәһәренә Ломовис авылында гомер кичерә башлыйлар. 3 бала үстерәләр. Ломовис якларында үтте безнең бала чагыбыз. 22 елга якын чит җирдә яшәгәч, туры килде Кабат Чиркли авылына кайтырга. Язмыш әлбәттә ул гел елмаеп кына тормый диләр. Караңгы көннәре дә күрсәтә. Гөрләп торган вакытта 1998 елны бердән-бер улларын югалталар, әти белән әни. Кояш нуры өебездә сүнә. Шул вакытта беренче балам, оныгы дөньяга килә. Әнием аны бик үстереште. Әллә инде кайгысын онытыр өченме, ул аны төннәр буе бишек тирбәтеп, җырлап, елап тала иде. Юана иде сабый белән. Әтием белән 43 ел бергә яшиләр. 5 онык күрү бәхетенә ирештеләр. 2017 елны әтиебез дә дөньядан китте. Бүгенге көнгә кадәр әниебез гел янәшә бездә. Икенче оныгы Үмәр һәр көн куна янында. Әниемә зур рәхмәтләр әйтәм. Ул бар гомерен безгә генә багышлады. Озак кына яшәргә кадерлебез язсын. Синең күз карашларың да безгә дәрт исти, яшәргә ям һәм тәм бирә. Әниемнең туган көне бүген. Бәйрәмнәрнең иң алысы. Барыбыз да бергә җыелышкач, беркеп тора гаилә җылысы. Барыбызның үз тормышы хәзер. Тырыша дөнья көтәбез. Бик азга гына әгәр китсәк тә без, сине сагынып кайтып җитәбез. Син пешергән тәмле ризыкларың авызлардан китми тәмнәре. Әти-әни исән чакта бит ул туган йортның бөтен ямнәре. Син бәйләгән җылы киемнәр тәнебезгә сихәт бирәләр. Киңәшләрең безгә ярдәм итеп, гомер буйлап озата киләләр. Сез авылда бик хөрмәтле кеше. Хөрмәтлеләр сезне бик күпләр. Әти-әниләрнең барысы да булса иде сезнең кебекләр. Нык тәрбия бирдегез сез безгә. Оныкларны көтеп алдыгыз. Алар киткәч, өйләр буш кала дип яман сулап озатып калдыгыз. Сәламәтлек бүләк итегәле. Ул һәр кемгә иң кирәге. Авырмыйча озак яшәни, һәммә безнең булып терәге. Бүген сиңа ихлас күңелебездән бик зур итеп рәхмәт диябез. Кылган бөтен яхшылыгың өчен синең алда башны иябез. Кадерле Хадиша апа, Ринат Рахматуллин башкаруында Рәхмәт әни дигән матур җыр сезнең хөрмәткә яңгырар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Әйтә торган сүзем, иксез чиксез минем, сөйләсәм дә булмас ахыры. Синең назың әни, якты карашларың, әйтерсең лә бәхет яңгыры. Мин бит сиңа әни, бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим, алгы бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Мин бит сиңа әни, бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтлек. Шын күңелдән телим, алгы көннәрендә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Миңа матур гомер, тормыш бүләк иттең, елмайсаң да көнем яктыра. Кирәк чакта синең әйткән акыллы сүзең, киңәшләрең үзен тора. Мин бит сиңа әни, бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтлек. Шын күңелдән телим, алгы көннәрендә бары шатлык, саулык, рәхәтлек.
Кояшым әни, сулар сулышымда, Құдай сақласынла өзіңні. Көріп тұрсам иді, мәңгі деймін, яз нұрыдай güzel езіңні. Мен бет сиңа әни, бір дәмінде түгел, миллион тапқыр рахмәтлі. Шын көңілден тілейм, алғы күнлеріңде, бары шатлық, саулық, рахәтлі. Мен бет сиңа әни, бір дәмінде түгел, миллион тапқыр рахмәтлі. Шын көңілден тілейм, алғы күнлеріңде, бары шатлық, саулық, рахәтлі. Шын көңілден тілейм, алғы күнлеріңде, бары шатлық, саулық, рахәтлі. Бары шатлық, саулық, рахәтлі.